Чувашстан Республикасында әхлак һәм ватанпәрвәрлек тәрбияләүдә Чувашстан мөселманнарының изге урыннары роле дип аталучы республика күләм фәнни җыен оештырдылар. Конференция 2нче тапкыр үткәрелә. Татарстан, Чувашстан республикаларының дин әһелләре, галимнәре катнашында уздырылган чара хакында тулырак Гөлия Садыкова сөйләр. Җыенның исеме җисеменә туры килеп тора. Ул изге урыннарны барлау белән башланып китте. Тукталышыбыз Чувашстанның Батыр районындагы Кырбикшиге авылында. Әлеге сала татар әдәбиятына фәтхи бурнашны биргән төбәк. Драматург туып үскән нигез урынына истәлек һәйкәле куелган. Кырбикшиге авылында фәтхи бурнашның нәселе дәвам итә. Биредә аның туганнары яши. Әсәдулла Бурнашев, ул турыдан-туры фәтхи бурнашның туганы. Менә сөйләп китсәгез иде, Әсәдулла абый, ничек, кайсы яктан туганнар сез аның белән? Без аның белән әтәйләр ягыннан бер туган, бабайлар бер туганнар. Нәселдән шундый күренекле кеше яралган, дөньяга килгән, бик каты яхшы. Бу Фәткинең аталары ул мулла булган, 60 елны Фәтки бурнашның әти-әниләре ярлыларга азык биреп торганнар. Алар шул яктан нык билгеле кешеләр. Нәсел традицияләр дәвам итә. Фәтхи бурнашның авылда, гомумән республика күләмендә мәдәни үсешкә тәэсире зур. Ул якты маяк булып тора ди милләттәшләребез. Бу алдан күп безнең шундый гыйльми хезмәткәрләребез, фәнни хезмәткәрләребез. Менә бу авыл безнең Кырбикшигенең халык театрына ул үзенә шундый зур дәрәҗәдә. Бәлки менә Фәтхи бурнашта үзенең теге туган авылның театр булуына сәбәп булгандыр. Татар мөхитен, шул авылның шул иҗтимагый хәрәкәте тотып тора. Авыллар беренче мәчет күреп торасыз. Аннан мәдәният йорты, аннан шул башка бөтен социаль инфраструктуралар гөрләп эшләп тора. Авылда яшьләр күп. Кырбикшиге авылына 1647 елда нигез салынган. Белгечләр бу урыннарның халык тарафыннан тагын да иртәрәк үзләштерелүе хакында билгеләп үтә. Моны наратлар асты тарихи истәлек урыны, борынгы каберлекләр раслый. Безнең якларга инде Болгар ханы дәүләтеннән тарафыннан җибәрелгән кешеләр, алар инде дин таратырга дип килгәннәр. Һәм менә бу динне инде кайберләре кабул иткән, кайберләре кабул итмәгәннәр инде. Һәм менә шушы дошманнар инде риваятлар буенча аларны үтергәннәр дип саныйлар, һәм алар монда җирләнгәннәр. Шуңа күрә инде бу урынны халык изге дип саный. Бик яңгырлы вакытларда халык монда менә әбиләр, бабайлар килеп дугалар укыйлар. Аллаһ Тәгаләдән сорыйлар инде. Һәм менә монда безнең 1000 яшәр дибез инде наратларыбыз бар. Шуларга елгадан менә мондан Былай елгасыннан ташып су сибәләр. Һәм ни хикмәт, алар өйгә кайтып җитәр-җитмәс яңгырда ява башлый. Бу урын элек-электән халык каравында булган. Вәлиев Хәбибулла, Әсәдулла Бурнашев, Минсәид Хәсәновларның керткән өлешләре бик зур. Койма белән әйләндереп алына, таш капкалар ясала, кабер ташлары яңартыла, хәтер такталары куела. Бүген бу җирләр Абдулла Камалетдинов игътибарында. Халык белән бергә эшлибез, кое казыттык, таш юл салдык, җимеш агачлары утырттык, пишәннәрне чабып торабыз ди ул. Бу самый диннең төбе. Дин безнең авыл өчен, Батыр районы өчен бик каты белсәләр, безнең авылыбыз өчен дә дин төбе бу. Мен, например, мәдрәсәбез эшләп тора. Моннан дин алып безнең итсмәтебез эшләп тора тагын. Барысы да менә шуннан дин китә. Безгә үзебез өчен моны культура күпме халык килә бит. 160-ның кадәр халкыбызга динне biz кеңелебез белән бирәбез бит. 10нчы бөтен Россия татар дин әһелләре форумында ислам белән бәйле урыннарны саклау, өйрәнү дигән секция эшенең бер нәтиҗәсе дә булып тора бүгенге җыен. Безнең Татарстан җирлегендә ул Аллаһка шөкер. Менә башка төбәкләргә килгәндә мин айруча әйтер идем инде бу Чувашияны, алар инде бигрәк тә менә бу Батыр районын алсак та, алардан мондый урыннар инде Совет чорында да бик матур гына сакланып, аның хәсиятен алып килделәр. Ул инде Россия күләмендә барыбер без ул төмәнне алсак та, шул Ульян өлкәсен, Самара, Оренбург, алар ул төбәкләрдә дә шушындый эшләрне бик матур гына алып баралар. Бу бит нәрсә өчен дигәндә ул әлбәттә тәрбия чарасы.
бездән соң кала торган буынга да безнең менә инкыйлабка хәле булган тарихны кырыйда шигәрелгән булса, менә хәзер алар шушы урыннар алар сәбәпче булган безгә танырга шуны һәм кабаттан аны өйрәнергә. Шараның икенче өлеше Кырбикшиге авылының Нурҗихан мәчетендә дәвам итә. Гомумән, Салада 3 мәчет, монсы иң яңасы 2012 елда төзетелә. Аны авылдашлары әнисе истәлегенә Рафис Күпкенов сала. Әлеге чара Чуашстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан үткәрелә. Конференциядә галимнәр, дин әһелләре, укытучылар, төбәк тарихын өйрәнүчеләр, укучылар катнаша. Инде ул безнең Чуашстан мөселманнары диния назараты каршысында эшләп килүче тарих төбәкне өйрәнүчеләр клубы булдырылды һәм аларга куелган махсус эш тәртипләрендә булар каралган иде. Һәм гыйльми, фәнни яктан һәм әлбәттә инде шариат ягыннан нинди таянычларыбыз бар һәм аларны дәвам итүне саклап килү усулларын алимнәрдән ишетеп, халкыбызга җиткерергә дигән максат. Телне саклау, дәүләтне саклау, милләтне саклау, динне саклау, менә шушыннан башлана бит инде. Шушындай менә изге урыннардан башлана. Радует то, что на территории района 2 тюркоязычных народа, вот акцентирую, да, настолько так мы сблизились друг с другом, что многие традиции, обычаи, культура стала общим и служит взаимному обогащению. Друг другу учимся, ходим в гости и развиваемся. На территории района на сегодня 23 объекта культурного наследия, в том числе 12 объектов регионального значения, 11 объектов памятников археологии федерального значения. Чуашстан Республикасында мөселманнар белән бәйле урыннар дистәгә якын, хәтта Чуаш авылларында да татар зиратларына тап буласыңдый җирле төбәкчеләр. Алар сакланыла, өйрәнелә. Тарихи материаллар белән танышу, аларны барлау, теркәү һәм өйрәнү. Каян, ничек килеп чыккан. Менә хәзер мин бүген чыгышым Акташ турында булырга тиеш. Акташ дигән кабер ташы бар. Кабер ташы икәнен генә беләбез. Һәм ул ниндидер бер гади кешегә түгел, бик бизәкләп уелып узак эшләнгән. Гади кешегә алай эшләмәгәннәрдер. Өйрәнәсе ачыклыйса әйберләр шактый. Киләчәктә конференция шул юнәлештәге эшләрне тагын да көчәйтеп җибәрергә бер этәргеч булыр ди оештыручылар. Гөлия Садыйкова, Татарлар, Чуашстан Республикасы.